В праздничном вальсе закружилась сегодня золотая осень, уникальную, неповторимую, восхитительную, являющуюся для многих эталоном для подражания нашу уважаемую землячку Бирюкову Зейтуну Муталибовну. Сегодня в их семье радостное событие. Она встречает свой солидный 70-летний юбилей. С торжеством жизни спешат ее поздравить родные и близкие, любящий муж, дети и внуки. Мы сегодня с умилением наблюдаем за тем, как, волнуясь, ты стоишь перед зеркалом и поправляешь свой красивый платок, который так идет тебе, Аникай. Знаем, тебе, как и нам, сложно поверить, что за твоими хрупкими плечами стоят значительные цифры. Но мы нисколько не сомневаемся в том, что ты рада их встретить, ведь они – итог пройденного тобою достойного пути жизни. Наша мама родилась 8 сентября 1951 года в Богатовском районе Куйбышевской области. Незабываемые школьные годы прошли в районном поселке Подбельск, где смышленная девочка с отличием закончила 9 классов, а в 10-й волей судьбы пошла в Большечерклейскую среднюю школу Николаевского района Ульяновской области, куда они переехали вместе с родителями. Здесь и произошла судьбоносная встреча наших ангелов-хранителей. На горизонте жизни появился ее будущий супруг, наш любимый отец Бирюков Юнус Абдулкадырович, который стал в ее жизни самым главным человеком. После школы мама успешно закончила экономический факультет Ульяновского сельхозинститута. Трудовой стаж начался в 1974 году в системе потребкооперации. И вот уже более 30 лет она работает индивидуальным предпринимателем. Все заслуги и достижения, все трудности, боли, потери, неудачи, разочарования, радости и успехи они всегда делили с отцом пополам. За особые заслуги в деятельности мама неоднократно награждалась почетными грамотами и благодарственными письмами. В 2006 году губернатор Ульяновской области присвоил звание «Заслуженный работник пищевой промышленности Ульяновской области». А в августе 2020-го за высокие показатели и особые заслуги в индивидуальном предпринимательстве президент России Владимир Владимирович Путин издал указ о присвоении Зейтуне Муталибовне Бирюковой звания «Заслуженный работник пищевой индустрии Российской Федерации». Однако ее главная награда – это счастливая, дружная, любящая и любимая семья. Вместе с отцом, рука об руку, они прошагали полвека. Вырастили нас, 3 прекрасных детей. Каждому дали путевку в жизнь, достойно воспитали, дали хорошее образование. Главное богатство нашей мамы – это 8 чудесных внуков, каждый из которых дорог и любим по-своему. Наш ангел-хранитель, наш воздух, наше все. Мы сегодня теряемся мыслями и не можем подобрать лучшие пожелания в твою честь, так как они меркнут пред тобой. Однако мы хотим сказать самое главное. Спасибо за то, что ты у нас есть. Мы тебя безумно любим и очень ценим. Кадірлі, яратқан, сүйіклі, бірден-бір, ең ғазиз, ең яғымлы, ең матур, ең сөйкемлі тұрмыш иптәшім. Фәрештәдәй йомшак күңелле әниебез, кояштай җылы йөрәкле әбекәебез безнең. Синең бүген олы юбилей бәйрәмең. Барыбыз бергә җыелып, йөрәгебездән ургылып чыккан иң җылы теләкләребезне җиткерергә ашыгабыз. Салмак кына басып, әкрен генә сөйләп, җылы итеп карап, син олы гаиләңнең һәрберсенә дә үз сүзен, үз киңәшен таба алырдай тылсымлы акыл иясе булып яшисең. Инде күптән үзебез дә олыгаеп җитеп, үз гаиләләребезне булдырган булсак та, без һәрвакыт туган өебезгә кайтып, сезнең җылыгызда иркәләнергә ашыгабыз. Һәр эшебезне сезнең хәер-фатихаларыгыздан башлыйбыз. Газизыбыз, без беләбез, никадәр бүген гаиләбезнең ирешкән нәтиҗәләре булмасын, аның һәрберсе артында син басып торасың. Дөрес юл күрсәтеп, аңлатып, кирәк чакта тынычлатып, гомере буе әтине, балаларыңны да син алга этәреп яшисең. Шуңа да син район, өлкә күләмендә генә түгел, ә илебез алдында да олы абруй һәм дан казанган кеше булып яшисең.
Без сокланабыз да сиңа карап, горурланабыз да газизыбыз. Беләбез, матур, зәңгәр күк төсендәге күзләрен еш кына безгә күрсәтмичә авыр чакта яшьләр дә кыйганнардыр. Ләкин син гомердә үзеңне көчсез итеп күрсәтергә ашыкмадың. Киресенчә, сындыра алмаслык корыч булырга тырыштың. Һәр вакыт өебездә пөхтәлек, тәмле ашлар, җылы уяда үстек. Шуңа да сине кабатлап, үз гаиләләребезне дә җылылык белән үрергә тырыштык. Бар өйрәткәнең өчен дә рәхмәт сиңа, сөеклебез. Бел шуны, гомере буе синең алдыңда без һәрберебез дә бурычлы булып калачакбыз. Бик яратабыз сине һәм юбилей көнеңдә Аллаһ Тәгаләдән берне генә үтенәбез. Озын, саулыклы, тулы иман белән гомер бирсен. Шушы гомереңне парлы килеш, газиз әткәебез белән үткәрегез. Без дә тик сөенеп, шатланышып, әле озак еллар әни, әти дип дәшеп туган өебезгә кайтыйк. Газиз әниебез каршы ала 70 яшьлек матур бәйрәмен. Шуңа хәзерләдек ихлас килеш җылы теләкләрнең бәйләмен. Тайпылмыйча куйган туры юлдан ул атлады башын имичә. Гаиләсеннән башка бер нине дә яшәде ул өстен күрмичә. Әниебез безнең фәрештәдер. Кеше андый сабыр була алмый. Безнең әни сыман бүтәннәре бу дөньяга тагын туа алмый. Яратабыз сине чын йөрәктән, мең рәхмәтләр әйтеп бәйрәмдә. Яратудан башка хөрмәтләүдә без ясаган матур бәйләмдә. Хөрмәтле Зәйтүнә Муталибовна, ихлас күңелдән бар теләкләргә дә кушылып, бүләккә балаларыгыз сайлаган матур җырны тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Uzan күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлы. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югал
Булмаган кадерләр Теләкләренең матурларын Атап сиңа юллыйбыз Олы хөрмәт хисе белән Әнием сине зурлыйбыз Теләкләренең матурларын Атап сиңа юллыйбыз Олы хөрмәт хисе белән Әнием сине зурлыйбыз Сигезенче сентябрь көнне безнең өчен бик кадерле булган кешебез, кадерле апабыз Зәйтүнә Муталибовна Бирюкованың күркәм юбилей тантанасы булып үтәчәк. Аңа Аллаһы Тәгалә ярдәме белән 70 яшь тула, дип язганнар безнең тапшыруга Ягудиннар гаиләсе, Хамза абый, Галия апа һәм Диляра, Илмира, Илмир, Самира һәм Мадина. Без бүген үзебезне бәхетле кешеләр рәтенә кертергә ашыгабыз. Чөнки Аллаһы Тәгалә язмышымда бик кадерле булган кешемне, Зәйтүнә апамны миңа бүләк иткән. Апабыз гомеренең олы өлешен, ярты гасырлык матур вакытын җизнәбез Юнус Абдулкадыр улы белән тату гаилә буларак яшәп киләләр. Бирюковлар гаиләсен Радищево районында гына түгел, гомумән өлкә һәм ил күләмендә дә тырыш, булдыклы, җир җимертеп эшли торган эшмәкәрләр буларак таныйлардыр. Әмма апабыз гомере буе намуслы хезмәт куйса да, үзенең төп вазифасы буларак яраткан һәм яратылган тормыш иптәше, бик ягымлы әни һәм әбекәй булуда күрде. Татлы мәхәббәт җимешләре булып ике кызлары, Галия һәм Адилә, уллары Камилне тәрбияләп үстерделәр. Алма алмагачтан ерак төшми дигән шикелле, балалары да аларның әти-әниләрен кабатлап бик тырыш, акыллы, тәртипле, динне куәтләүче кешеләр булып җитештеләр. Кызларда кышлар язмышлары дигәндәй, алар үз гаиләләрен корып, Самара шәһәрендә яшәп киләләр. Ә менә уллары Камил аларның төп терәкләре булып, әти-әнисе белән бергә яшәп, уртак эшләрен алып баралар. Апабыз турында бик тырыш, алтын куллы кеше дип кенә әйтә алабыз. Нинди генә эшкә алынмасын, барын да җиренә җиткереп башкара ала. Апамның кунакчыллыгын бар дус туганнары да белә. Һәр вакыт алар өендә пәрәмәчә һәм беленесе чыга. Табыны кырган, кайчан гына барып кирсәң дә, өйдә дә, йортта да һәр вакыт пөхтәлек сөрә. Төрле гөл, чәчкәләр үсеп, аның күңелен кабатлагандай була. Якыныбыз, гомереңнең матур вакытына җитештең. Балалар үсеп урнашкан, оныкларын көннән-көн күбрәк шатландырып, үз максатларына ирешәләр. Ни теләргә сиңа бу вакытта? Әлбәттә, иң мөһиме озын һәм гыйбадәтле, иманлы гомер. Киләчәк картлыгыңнан ям табып, ләззәтләнеп яшә. Без сине нык ихтирам итәбез. Безгә кылган бар изгелекләрен игелекләр булып кире сиңа әйләнеп кайтсыннар. Апам диеп әйтер, кешем барын, шөкер кылып рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел сайын зарыгып көтәмен. Апабызга Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Әти-әниемә олы рәхмәт, җан кардәшем бүләк иткәнгә. Бергә аның белән матур гомер, шатлык, авырлыклар үткәнгә. Кайчагында шак катып куябыз. Әллә димен апам корыштан, әллә инде Аллам тик бер үзе сыйфатлары өчен тырышкан. Котлы булсын матур туган көнең, менә бергә табын артында. Язсын иде бик күп тапкыр тагын бәйрәмнәрне каршы алырга. Сыкланырлык синең хылкың, машаллах, күз тимәсен. Зинһар әле яннарыңа кайгы хәсрәтләр килмәсен. Бәхетле бул алыга таба, дөньяларның тәмен таты. Без барыбыз яратабыз сине, апа, бик тә каты. Гомер юлларыбыз тоташ, без бер гаилә бу дөньяда. Шулай тату итеп безгә язсын яшәүләре алда да. Хөрмәтле Зәйтүнә Муталибовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Әнвәр Нургалиев башкаруындагы алдагы җыр бәйрәмегезгә аеруча матурлык истәсен.
Birovlar yaralay, birovlar davalay. Kimleri yoktu dünyanın. Şonlarıma dava bilip duyup yaşav. Tuğan yok da opam sin barın. Opam, opam, en keyifli opam. Arada bir yav bulgansın. Tuğan yoktan жылы jiller ise şul jillerni tıyam koyda gider. Sin bar opam onda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın. Suğa tügel unga, salıp жайлы yolga. Tuğanlıkны aklый, saklıysan. Tükкен kişlerimni, көріп işlerimni. Kanatlarımni üstüresin. Opam, opam, en keyifli opam. Arada bir yav bulgansın. Tuğan yoktan жылы jiller ise şul jillerni tıyam koyda gider. Sin bar opam onda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın. Tuğan negizimning yoklab soyrar kuşu. Gitmez kuşu minem ko'ngilimning. Abıylardan artık çiznem tigizinde. Birsin Allah'ım gümürlerini. Opam, opam, en keyifli opam. Arada bir yav bulgansın. Tuğan yoktan жылы jiller ise şul jillerni tıyam koyda gider. Sin bar opam onda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın. Opam, opam, en keyifli opam. Arada bir yav bulgansın. Tuğan yoktan жылы jiller ise şul jillerni tıyam koyda gider. Sin bar opam onda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın. Sin bar opam onda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın.